Исәнмесез укучылар? Мин сезне татарча онлайн мәктәптә күрүемә шатмын. Бүгенге дәрестә сезгә таныш булган фигура туры почмаклык турында сөйләшербез. Әйдәгез, искә төшерик әле. Нәрсә соң ул туры почмаклык? Әйе, бик дөрес. Барлык почмаклары да туры булган дүрт почмак туры почмаклык дип атала. Уйлап карагыз әле. Туры почмаклыкны параллелограмм дип раслау дөресме? Һәм ни өчен? Ирекле параллелограмм туры почмаклыктан нәрсәсе белән аерыла соң? Әйе, бик дөрес. Барлык почмакларда туры булган параллелограмм туры почмаклык дип атала. Туры почмаклык параллелограмм булганга күрә, параллелограммның барлык үзлекләре дә туры почмаклык өчен үтәлә. Ягъни, туры почмаклыкның капма-каршы яклары, мәсәлән, АБ һәм СД ягы, АД һәм БЦ ягы тигез. Шулай ук туры почмаклыкның диагоналләре кисешәләр. АЦ һәм БД диагоналләре О ноктасында кисешәләр һәм кесешү ноктасында урталай бүленәләр. АО тигез СО һәм БО тигез ОД. Шулай ук туры почмаклыкның үзенә генә хас үзлеге бар. Туры почмаклыкның диагоналләре тигез. Әлеге үзлекнең исбатлауы белән дә танышык. Исбатлау өчен А, Б, С, Д туры почмаклыгында А, Б, Д һәм А, С, Д өчпочмакларын карыйк. Ягъни өчпочмак А, Б, Д һәм өчпочмак А, С, Д. Бу ике өчпочмак тигез. Беренчедән, АБ һәм СД яклары тигез. Ягъни алар капма-каршы ятучы яклар. АД катеты уртак. Димәк, бу ике өчпочмак ике катеты буенча тигез. Тигез өчпочмакларның тиңдәшле элементлары да тигез була. Ягъни БД һәм АЦ үзара тигез дигән сүз. БД һәм АЦ үз чиратында АБЦД туры почмаклыгының диагоналләре булып тора. Димәк, туры почмаклыкның диагоналләре тигез. Әлеге үзлекне исбатладык. Кире раслама да дөрес. Параллелограммның диагоналләре тигез булса, ул параллелограмм туры почмаклык. Бүгенге дәрестә туры почмаклык һәм аның үзлекләре турында сөйләштек. Дәресебезнең теория өлеше тәмам, практик өлештә очрашканчыга кадәр.